Нәбирә Гыйммәтдинова. Үзем генә беләм. 15-нче бүлек. Ат арбасының тегәрмәчләре шыгыр-шыгыр итә. Алар аталы-уллы басу чигеннән баралар. Офык читләре буй-буй алсу бизәкләр белән бизәлгән. Синең өчен шатландым әле улым. Атаң Сөләйман иңләгән чакрым-чакрым басуларны син чәчәсең боерса, син улым, икмәкле авылның гомере озын аның улым. Ә миңа шатланырга ярамый. Шатлык арты хәсрәт килә ди. Без ирләр хәсрәтләргә бирешмик улым. Ник соң әле син боек улым? Хәзер мин атны туктатам. Син төш. Бөркет кебек кулларыңны як-якка җәй һәм бөтен көчеңә кычкыр улым. Кычкыр. Күкләр ярылсын. Җир тетрәсен улым. Нәрсә дип кычкырыйм соң әти? Күкрәгеңне ни яндырса, шуның исемен әйтеп кычкыр улым. Җиңеләйтер бәлкем. Балам! Шираттагы төшләрнең берсе иде бу. Әтисе тагын аның белән очрашты. Күкрәгеңне ни яндырса, шуның исемен әйтеп кычкыр ди мәрхүм. Тик җиңеләйтмәде. Нәсел җибе киселгән иде шул. Атна ахырында авыл җирлеге башлыгы җыелыш турында белдерү язды. Көн тәртибендә җир мәсьәләсе иде. Моңарчы басу кырларны бирдермәс өчен аяк терәп карышкан Туктар Ильясов хәзер киресенчә көн сайын Гафурны тинтерәтте. Гафур Сөләйманович, пыжылдамагыз гына, яме? Гафур Сөләйманович, үтенәм җыелышка соңармагыз. Әби-шәбиләрне, абзый-апаларны нык кына игәүләдем. Ишәрлекләрегездә үзебезнең егет чәчсен, урсын дидем. Туктарның кинәт кенә Гафур ягына авышуы акылга сыймый иде. Август башында һич көтмәгәндә хакимият башлыгын алыштырдылар. Ну, кандаладан котылдың туган диде әнәс. Каныңны ичте, абзый. Монсы киңәшмәләрдә райондагы фермер хуҗалыкларының исемлеген төзегез. Мин шәхсән һәрберсе белән танышам. Без аларның моң-зарларын тыңлап ярдәм итәргә тиеш ди. Яңасы белән точно дуслашып, бер кашыктан ашыйсыз икән туган. Кәнәфи хуҗаларына табынмаган Гафур андый кашыкларга кызыкмый иде. Гаяз Идрисович кына бик сызланды. Да, әшнәләрне чүп иләр диде. Фирдус Мутыйгович, быел безнең округтан депутатлыкка кандидатураны күрсәтәбез дигән иде. Ох, Иван Ивановичны да прокуратура тикшерә хәзер. Аңа таянырга юк та юк инде. Сәлимәләрнең йортын төзекләндергәч, хатын үзенә күчкән. Ак үй бушаган иде. Зур кунак хәтта ки аның ишеген дә ачмады. Олмыйм, кыстамагыз диде. Соңгы көннәрдә апасы, энем, күке кызы әллә ни эшләде дип хафаланды. Ашый да кыса, шире бавырында аның. Йөзе сары су. Кеше баласы бит. Врачларда дәвалансын иде. Ул сау сәламәт апа. Сәламәт икән алайса, нигә ябыга? Әллә мәйтәм, Шәрбәбанудагы нәмәстәсенең катыны көнләшеп агулаган микән? Нинди нәмәстәсенең катыны апа? Ой, бигрәк бер катлы синәнем. Атна сайын шул авылга теркелдәтә. Знамы? Сөяркәсе янына. Гафур күршесенең шире кайчан башланганын белә иде. Сандугачты май төненнән соң сырхаулады Сәлимә. Шуннан бирле ул үзен гаепле санап эштән генә сызадыр мөгаен. Шуңа нервлары какшагандыр. Ират күрәсең мондый хаталарны җиңелрәк кичерәдер. Ял кирәк күршесенә. Ял. Сәлимә апа, без сине башкалага җибәрмәкче идек. 2-3 атнага. Теләсәң берәр айга. Абау, Казангамы? Нинди йомыш белән, Гафур? Балаларың юксынгандыр? Мин юксынган белән ни? Хатын шымыр ташаган, аның кабарынкы уймак иреннәре дә
бармаклары да шәмәхә төскә буялган иде. Ирексездән май төне ирнең йөрәген чимердәтте. Шуннан бирле Сәлим апа түгел инде, апа түгел. Авызым тулы кан булса да төкермим дидем. Улым белә килем фатирымнан куды бит мине. Нишлим? Авылга кайттым. Тик үкенмим. Җиде чишмәне яратам мин. Сиңа рәхмәт. Туганым да синең шикелле кайгыртмас иде. Үзеңә рәхмәт, Сәлимә. Апа, сул кулым, ә син уң кулым. Бәлки, ял йортына барырсың, ә? Яллам, эшсез үләм ич мин анда. Дәваланырсың, Сәлимә. Мин авырмыйм да, Гафур. Апасы билгеле һаман үзенекен тукыды. Аның диагнозы төп-төгәл иде. Көкә кызының бавыры шешкәненем. Карчык кармавык белән бер тамырдан иде. Сәлимә сау сәламәт дип ышандыргач та эзәрлекләвеннән туктамады. Ул Шәрбә бануда кайсы ир бәндәсен аздыра икән, шпион кебек эзенә төшәм валлаһи дигәч, Гафур ачуланып аяк типте. Кеше тормышына тыкшынмый Гапа. Аның үз йортында да эзләр шуарланган иде. Кичә Гүзәлиянә куен дәфтәрен сузды. Менә бу шигырьдә мин чагылам. Укыда, сиңа кайсысы шый, тамгала диде. Ире укыды. Әберсе хәтта үзеннән үзе ятлады. Исемнәрен кычкырып әйтә алмадым. Гайбәт телләреннән яшердем. Сине очраткач та үзгәрдем мин. Мен картайдым, мен кат яшәрдем. Өметләрем минем таңнар төсле атмас кебек бер көн уфукта. Син булганга гына яшимдер мин. Җансыздыр мин, җансыз син юкта. Төннәр җитсә күк йөзенә карап, сине уйлыйм. Минме бәхетең? Тып-тын күңелемне давыллатып, яратам дип әүвәл син әйттең. Рәхмәт димме, каһәр яудырыйммы без адашып кергән дөньяга таңнар көтәм. Яшьле күзләремнән йолдызларын кыеп төн ага. Гафур һәр җөмләдән, һәр сүздән мәгънә эзләде. Гүзәлия кемнең исемнәрен кычкырып әйтә алмый, кемне гайбәт телләреннән яшерә. Хатынаны тагын көнләштермәкче буламы? Гафур, «Эй, ни язсаң да яз», дип кул селтәргә җыенмый. Әмма шунсы кызганыч. Аппагы белән икесе арасындагы упкын зурайган сайын зурая иде. Гүзәлия скайптан сөйләшә иде. Экранда дусның шалшайган битен күреп ир тамак кырды. Хатын ризасыз гына. Нишләп шакымыйсың диде. Әдәпсез дә инде син, Гафур. Без Зәбир белән бер шигыремне көйгә салабыз. Комачаулама. Аңа борылып чыгып кына китәргә иде, ә ул тотты да компьютерны сүндерде. Маймылың сакал мыйгын кырсын. Зәбир минем иҗатташ дустым. Мин түзәм дә бер шартлыйм, Гүзәлия. Шартла, син эгоист. Син бар үзең турында гына кайгыртасың. Ялгышасың. Сине бәхетле итәр өчен мин барысын да эшләргә әзер, Гүзәлия. Әзер? Ничек? Тирлекләрнең санын арттырыпмы? Чиләк-чиләк сөт саудырыпмы? Җир даулапмы? Миңа алар ниемә хаҗәт? Ир дөрфалыгы өчен үкенә иде инде. Ул нәни генә шырпыдан да дөрли шул. Эх, алтыннардан да кыйммәтлерәк сабырлык. Минем дөньям сиңа бик тармыни, Гүзәлия. Ә минеке сиңа киңме соң, Гафур? Ник мондый шигырьләр язасың, Гүзәлия? Читлектә сайраган кошның тавышы моңлы, чөнки ул тоткын, Гафур. Йөрәгеңне кысмыйм бит мин, Гүзәлия. Ә кем хәзер генә компьютерны сүндерде? Гафу үтенмә. Синең ише тәкәбирләр тезләнсә дә башын имәс. Безнең җаннар бүген аеры-чөйры яшый. Сизәсеңме? Без бер-беребездән ерагаябыз, Гүзәлия, диде ир күйрсенеп. Ә без берләшик әйдә. Хатыны ирония белән елмайды. Хәзер мин пичрак халат киям, яулык беркенәм һәм абзар сыбырам. Тизәк түгәм. Бәрәңге белән бүрттергән бодайны булгатып тавыкларга сибәм. Кич белән икебезнең дә сөйләшер уртак сүзләребез була. Икебездән дә тиресе сыпырный. Шәп? Гафур да көлде. Юк. Без иҗат аша берләшик. Икебез дә шигырь сырлык. Өстәлнең бер очында син, икенче очында мин. Көн языйк, төн языйк. Мәхәббәт чишмәсе сайыкса, хисләр тутыга. Хисләр тутыкса, җир шары түнкәя дип лафрыйк. Шәп?
Һәр чак сыйпап иркәләп, җаена гына төшеп торган иреннән мондый ук каккаха көтмәгән гүзәлиясе күзендәге нәфрәтен аңа бөркеде. Мин сине күрә алмыйм. 16-нчы бүлек. Түренә утыртып, кадер хөрмәт күрсәтергә өлгермәде. Тәкъдир Хөснулла анасын улы артыннан ук мәңгелек йортка ашыктырган иде. Шәрбабану зиратында 2 туфрак өеме әле үк суынмаганда иде. Зөбәйдә аклангандай, киштән Казанда Хөснулла үлгән, иртән Мөршидәттәй, әртиснең катыны белән балалары укурат унда кайттылар да, эсседә бозыла дип, юып кафенләп, 2 мәйтне дә җирләделәр. Сиңа хәбәр итәрлек идеме соң, апайым? Аннан син аларга беркем дә түгел идеңле. Беркем идем, Зөбәйдә. Беркем идем. Мин әбинең беренче килене идем. Әстәгъфирулла. Хөснулның синдәй катыннары бар идемени? Әбез киленем үзенә ап китә дигәч, Мөршидәттәй акылдан язган дия идек. Әйе, авылдагы өемне рәтләткәч, әнкәйне үземә алдырмакчы идем. Рәхмәт яугыры. Изге күңелле катын икән син, апайым. Ирең риза идеме? Ирсез мин. Зөбәйдә күзе белән аның буйсынын үлчәде дә, үзең түгәрәкләнгәнсең, үзең ирсез дисең, сез әртисләр сәер халык икән диде. Тазардым әле, Зөбәйдә. Билләрем юанайды. Алайда брашта тикшерел. Бу сер-фәлән түгелме, апайым? Түгел. Я хуш, Зөбәйдә. Ширләмә, апайым. Сәлимә калкулыкларга соңгы тапкыр караш ташлады. Аллаһ урныгызны җәннәттән әйләсен. Бу аның теләге, ризалык кудрәт иясеннән иде. Гәрчә җилбәзәк Хөснулла бәхетен җимерсә дә, хатын аңа үпкә сакламый. Кайчандыр канап интектергәч, иң тирән ярасының җыен вакыт ямаган иде. Беренче иренең шуклыклары хөкемдар тарафыннан кичерелер, бәлки, әмнә уяттан бөтен әгъзалары тартышканда, Сәлимә ниләр дияр? Ахыр заманга кадәр яшисе дә бар әле, һәм җавапны да шушы фани дөньяда тотасы. Май төне аңа бүләкләр калдырды. Аңардан котылырга уйламады да хатын. Ул булай да муеннан гөнаһка баткан. Тагын шуңа икенчесен дә китереп үстәргә теләмәде. Аннан битәр үзе ялварып сорамаган, үзе көтмәгән бүләк Сәлимәгә генә аталмаган иде. Әмма хатын кеше тормышын ватарга җыенмый, димәк, бүләк мәңгелек сер булып күңел төпкелендә ятачак иде. Урман аузыннан таягына атланган убыр кебек җилләнеп, мин Гайша каршы килә иде. Уйларына күмелгән Сәлимәгә качарга соң иде инде. Бу айларда йортта киң халаттан йөргән хатынның күлмәге тар иде. Гәүдәсенә сыланган иде. Ул кызарып муйнындагы яулыгын аскарак тартты. Ләкин корсагы өлеше капланмады. Әттәшем! Энәгә җеп саплаган кортканың үткен күзләреннән яшрәм димә икән. Син күке кызы көмәнле ләсә. Әмин ширле дип Гафурның башын катырам тагы. Менә терәк әкиятнең азагы. Отасы кем? Син аны белмисең, мин Гайша апа. Шәрбабану җегетләре электән үк мут иде. Без җиде шишмә кызлары аларның сыртына тол чыбык белән сыдыра идек. Эй, күке кызы. Хурланмыйча ирләр артыннан сәберләләрмени? Әдәм истирамы бит. Корсагың белән аламысың? Алмыйм, мин Гайша апа. Өйләнгәнмени мыек бай? Өйләнгән. Ә син урманда ни эшлисең, мин Гайша апа? Мин дә үземә бабай караштырам. Ятың яда икән, күке кызы. Без дә шул ирләр белән чуалдык, ялгыз картайдык. Танышым Дирдир апа ни хәлләрдә икән дип, Шәрбабануга барышым чын дөресе. Каршык чынлап та таягына атланган убыр иде.
Сәлимә кичке сауымға шиләкләрне парлаганда, ул кайтып та җитте. Бал корты шагып шешкән төсле иреннәрен бүлтәйтеп, орлы-бирле йөренде. Нидер әйтергә җыенгандай, бер хатынга табан талпынды, бер кире китеп абзар тирәләрен әйләнде. Бакчада салам өемен сәнәк белән күтәреп, яшь бозаулар аранына ташыды һәм хәле бетеп, сарай бусагасына ишелде. Кай әле, кил! Карчык Сәлимәгә кул изәде. Дир апа да үлгән икән бит. Эй Аллам! Элгәре безнең колхозлар бер иде. Без яшь чакта дир бригадир иде. Буа катын иде ул. Шуңаның дидесе дир иде. Без аңа кушаматы белән генә эндәшә идек. Ачуламмы иде бахырым. Урны җәннәттә булыр, иншаллах. Мәрхәмәтле апа иде. Син аның шулай икәнен үзеңдә шамалагансыңдыр. Күке кызы, син дир мөршидә килене икән. Күршесе рәхмәт яугыры Зөбәйдә серләрегезне тиште. Син ул авылда ирләр белән эшерелмәгәнсең. Әккемәнең кайдан? Җилдән мәстәгъфирулла. Зинһар төпшенмә мин Гайша апа. Син дә йөрәгемә кан саудырма, күке кызы. Карчык сугарга җыенгандай бармакларын йодрыкка түйнәде. Ширләшкә кортка кинәт кенә тирелде. Корсагың очлы, ир бала табасың син. Җә, Алла хак өчен дим. Әйт, атасы кем? Карт төлке сизми дисеңме? Ширлегә сабыштым да, моны алдадым дисеңме? Алдарсыңмы? Үлән борынлаганнан бирле синең бит 100 кымачтай кызыл баш түбәң. Хәтәр инде. Җегеттән ялган яшь кызлар күк кыланмышларын, күке кызы. Сәлимә каушавыннан карчыкның берәм-берәм бармакларын куптарды. Хай әбинең куллары тимер иде. Нишләдең син, күке кызы, дип колагыңа тондырса, тәгәрәп үләчәк иде хатын. Баланың әтисе гаиләле Ирмин Гайша апа. Без ялгыштык. Минем аңа бернинди дәгъвам да юк. Ышан, яме? Әй, шунда Казан кунакларының берәрсен әйтеп кутыл инде. Нәкъ май үләннәре калыккан вакытта алар гафурларда иде бит. Ә ул ялганнардан арыган иде. Әйдә, сукса суксын кортка. Әйдә, Сәлимә туп кебек тәгәрәсен. Әтисе Гафур, диде хатын һәм берникадәр җиңеләеп, тактадагы бидоннарны төшерергә тотынды. Карчык калтыранган йомшак тавыш белән: "Шу, авыр күтәрмә кызым", диде. Унҗиденче бүлек. Иртәгә ни була? Иртәгә. Кем ул Сөләйман малае? Бөтен уе байып акча крәү дип шәпшигән авылдашлары каршында Гафур нотык сөйләп имтихан бирә. Мескенләнеп шыңшып кулын сузса, аны кызганырлар иде. Хәтта кишәрлекләрен бушлай тапшырырлар иде. Пай җирләре өчен ай сайын 1000 тәңкә түләсен дигән таләпләрне аңа җиткерделәр инде. Андый кымсызларга: "Җәмәгать, әлегә мин кредитлар белән хуҗалыгымны торгызам дисәң, торгызыным, үз кесәңне калнайтачак бит" диячәкләр. 7 чишмәгә җан өрәм дисәң, тапкыр агайлар тагын бут чабар. Этләр көн төн өрәдә, вәләкин авыл үлә диярләр. Кызма, Гафур, кызма. Һаман кара исәп белән булашма. Синең атаң чәчкән урган кырбасуларны, урман әрәмәлекләрне, киек кошларны, җанварларны, кинә тауларын, болыннарны йөрәгеңә якын иттең. Гүя авыл табигатьтән генә гыйбарәт иде. Авылдашларыңны кәкресен, бөкресен, турысын, чалышын, айныгын, сәрхушын, мыштымын, шар-шарын, хәтта ки әләкчесен яраттыңмы? Гайбәтеңне сатсалар да ярат, көнләшсәләр дә ярат, тиргәсәләр дә барбер ярат. Ятимнәргә, ярлы ябагайларга дәүләтеңнән өлеш чыгарып кына мөнәсәбәтләр җайланмый, Гафур. Кешеләрне ризыктан битәр җан берләштерә, Гафур. Җыенда мөгаен халыкның үзе кебек үк гади генә сүзләр кирәктер. Бәлки,
Сәхнәгә баян белән менергәдер. Бармаклар калынайып тупасланды билгеле. Кул һөнәреңә карап үзгәрә ахырсы. Ир шәшелгән, сибелгән уйларын һич кенә дә бер түйенгә түйни алмады. Түйним дигәндә генә Гүзәлия шише быргыта иде. Хатыны иртән үк уянып бүлмәсендә кыштырды. Кәгазь йырта. Ни эшлисең дигәч ул, дөньямда тәртипсезлек, җыештырам диде. Җыелышка әзерләнеп Гафур бүләк турында бөтенләй оныткан иде. Иртәгә Гүзәлиясенең туган көне дә бит әле. Һәр ел шушы көндә ир белән хатын кинә тавына йөгерер. Гафур яшь чактагы кебек исәрләнеп, Гүзәлия дип җиһанны дер селкетер иде. Баш очындагы болытлар исемне сеңдерә дә, ләйсән яңгыр иттереп җиргә яудыра. Тамчы сайын мин дип сөенер иде хатын. Бу мизгелләрне иртәгә дә кабатларга иде. Кай вакытта җиддилектән качып, иләс-миләсләрнең куш каеңгына үскән урманында адашырга кирәк иде. Тик май төнендәге кебек башны гына җуймаска иде. Апасы белән күршесе бакчада алма җыя иде. Сәлимәнең хәрәкәтләре ипле җайлы. Әйтерсең куактагы энҗеләрне сак кына учына салып, кәрзингә тезә иде. Булар капыл гына ничек дуслашты икән? Күке дип, нәсел дошманының күзен ачырмаган карчык теленнән баллар тамызып кызымды. Әгәр язмыш Гафурга шушы хатынны насыйп иткән булса, әгәр Гүзәлия урнын Сәлимә биләсә, чын мәгәр. Ул хәзер үк иләс-миләсләр урманында адашты. Ишек тупсасына кадәр кайрылды. Ике зур сумкасын өстерәп өйдән хатын чыга иде. Өстендә юл киемнәре. Ир аптырады. Булай төянеп кая бара? Ираккамы Гүзәлия? Казанга. Узаккамы? Бөтенләйгә. Үтенмә, үгетләмә, каһәрләмә Гафур. Мин дә синең шикелле үземчә яшисем килә. Минем дә араннары сүздән корылган шигърият дигән хуҗалыгым бар дип, Гүзәлия ишек алдындагы машинаның багажнигына сумкаларын томырды. Капкаңны аш. Утлы шар Гафурның күкрәген өтеп, бугаз төеренә сикерде. Ул шалдыр-шулдыр капканың бик әрен ычкындырды. Җаның гөл бакчаларының тарсына икән, иреккә очсан дугач. Урам җилле үзгә икән, әрсезрәк икән. Әнә ишек алдында ничек бутый. Өф машина төтенен тарата. Көз сарысы суккан яфракларны бөтергәләп уйный. Капканы яп, мәйетле йорт төстән ник аны тутырып ачтың дип апасы килеп басты. Тәки сине санламады шүлмәк гөле. Эй бер Аллам. Аның исеме Гүзәлия иде апа. Иде. Үткән заманда гына яшәде микән алар? Әле куып тота. Тик ничә көнгә? Ничә сәгатькә? Мәгәр хәзер сызылсаң, мәңге тураймыйсың инем. Шүлмәк гөлең туфрагы Ташкалада бәбекәшем. Аның исеме Гүзәлия иде апа. Буең озын. Шүгелмә Сөләйман малае. Карчык анысы үзе дә гәүдәгә таза иде. Утырыйм мин апа. Ирнең йөрәге хәлсезләнгән. Җаны бер тутам калмыйча Гүзәлия артыннан чаба иде. Мәйлең диде апасы һәм шытырдатып уң кулакны барды. Бүтән чәләй шыпан гына күрше бакчасының алмасын татыма угыры. Май төненең шаһитлары юк иде. Сәлимәме? Шуннан бирле уятыннан бөршкән хатын явыз карт диюгә эш сирен түгәдимени? Икенчесендә умырып тартапа. Гафур муйнын кыйшайткан иде карчык. Шунсына канәгать бул, диде. Гөнаһлы инде синенем. Калак җәзасы гына аз инде сиңа. Ялгыз катыннарның кычагында җылынырга җизнәң дә маштыр иде. Кичә Дума күперен төзекләндерәләр иде. Машиналарны бер сызыктан гына уздыралар. Шуңа да анда чират иде. Гүзәлия шәт күпердә тоткарлангандыр. Бөркетләр нәселе ирләре шәпшәгә уламый иде. Күзләре очлы иде. Син абындың инем.
Шәһәр кызы суқырайтты сине. Апа, кичкә сөйләшербез. Минем ашыгыч эшем бар, дип калкынган ирнең сул колагына үрелделәр. Атаң Сөләйман акыллы иде. Ахыры хәерсез тәмамланганга эшкә керешмәде дияр иде. Юлыннан кире әйдәмә катыныңны, шәпшек үз куагында шыркылдаса гына бәхетләнем. Син моны беләсең шулай икәнен, никләр йөрәгеңне бастырмыйсың бәпкәшем. Колак кызышып яна апа. Артыграк бардым шул. Сөенешемнән ахыренем. Сиңа рәхмәт апа. Күршең белән татулашкансыз. Күке кызы дип чәнчемисең. 3 көнлек дөньяда нәрсә бүлешәбез без? Сәлимә кызым кебек инде Гафур. Шәрбә бануда ирләр аздырмаган икән. Кайнанасы Дир апаны баккан икән ул. Синең төсле үк миндә гөнаһлы бинахакка кешегә яла яктым. 3 гөнаһ без бүген. 4нчебез менә терәк. Туасы нарасының, нәсел дәвамчысының безнең хаталарыбызга точно катнашы юк. Бала дидең. Бала дип сыкрандың. Кимчелек миндә дип үз-үзеңне табаладың. Син камиленем, һәр яктан да. Хәзер бар. Улыңның анасына булыш. Кәрзиннәрне үзең күтәр кире беткән. Гафурның җилкәсеннән гайрәтле Миңгайша карчык иттеме? Җилеттеме? Хәер. Бөркетләр читтән ярдәм көтми. Канатларын җилпеп үзләре оча. Мизгел эчендә ир алмагач куагы янында иде. Артында апасы шәрелдәде. Куагында тәмләрсең. Яшелләрнезме? Күке кызы. Укыды Ирек Хафизов.